Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең гаять матур һәм сәер булган 40 яшьлек юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Пугачев Илмир Рөстәм улы каршылый. Ымтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан гаиләсе, сөекле тормыш иптәше Сурия, балалары Эмиль һәм Элина котларга ашыгалар. Аларның теләкләренә шулай ук әнисе Мәсүдә, әтисе Рөстәм, энесе Айрат һәм Даша, кайнанасы София, Усмановлар гаиләсе дә бик теләп кушылалар. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, Газиз улыбыз 1983 елның 26 ноябрендә Николаевка районы Татарсайман авылында якты дөньяга аваз сала. Гади авыл баласы булып үсеп, мәктәпне тәмамлап Тольятти шәһәре техникумында һөнәри белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, шәһәрдә калырга да карар кабул итә. Шушында без аның белән очраштык. Матур аралашуыбыз күркәм кавышуга әйләнде. Шуннан зур мәхәббәт аркасында без үз гаиләбезне дә барлыкка китердек. Мәхәббәтебез җимешләре булып, 13 ел элек нәсел дәвамчыбыз улыбыз Эмиль, 8 ел элек кызыбыз Элина тудылар. Мин бик бәхетле итеп үземне бу дөньяда тоям. Чөнки иремне әти-әнисе бик акыллы итеп тәрбияли алганнар. Аның өчен гаилә, балалары беренче урында тора. Ул бар туганнарына карата да бик игътибарлы, ихтирамлы кеше. Аңа теләсә кайсы вакытта мөрәҗәгать итсәләр дә ул беркемне дә кире кайтарып җибәрми. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Яратканыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Алда да ни бар эшләреңнең тик тауга үрләвен телибез. Гомерләрең матур җырларда үтсен. Янәшәңдә һәр чак сине яратучы, кадерле белүче якыннарың булсын. Яраткан ирем, йөрәк нурым, күңел кояшым син, бәхетемдә сыңар канатым. Пар канатларны бергә кагарга, очар өчен сине яраттым. Кыңгыраулы йөрәк моңым синдер, сандугачы күңелем ярында. Мин бәхетле синең белән бергә, яратам дип йөрсәң янымда. Бар байлыгым синең мәхәббәтең, зөбәрҗәттәй кыйммәт үзеңдә. Кояшы да кирәк түгел миңа, җылы бер матур йөзеңдә. Кадерле безнең, яраткан улыбыз, сөекле киявем, хөрмәтле абыебыз һәм энебез. Бүген сиңа 40 яшь тула. Бу тормышның, гомерләрнең иң дәртле, иң гүзәл мизгеле. Киләчәктә барлык алдыңда куйган хыял максатларыңа ирешеп, гаиләңдә тынычлык, бәрәкәт тантана итеп яшәргә насыйплар кылсын. Эшеңдә казанышларың биек булсын. Онытма, төрле чакта да сиңа терәк булып торырга без әзербез. 40 яшь тула бүген, иң якын кеше безгә. Шуңа күрә микән әле шатлыклы бүген безгә. Дәртле һәм канатлы чагың, дөрләп кенә яшисе. Бу дөньядан ямен табып, тәмен татып яшнисе. Синең белән гомер буе булсак иде бәхетле. Ясын 100гә кадәр яшәп тойырга ла рәхәтне. Йылларыңда синең зинһар киртәләр очрамасын. Бәла-һаза, кайгы, хәсрәт өегезне тапмасын. Котлап юбилеең белән олы бәхет телибез. Синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк дибез. Кадерле Элмир Рөстәмович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җыр кабат бары сезнең өчен яңгырый. Алтаңнарның сүйін орын сиңа Бүләк итәм туган көнеңдә Сөйіп үтсен гомер юлың Нур балкысын һәр чак йөзеңдә Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.
Üzgen şeşke büle gitmeymişsin Büle giten canım jalısın Bäxitlerning yıllar alıp gelsin Senin için iňin alısın Tuğan günüňe şuşy jyryn siňa bülegim Az bäxitten tursun turmuş ýolun şunu tili bugün ýüregim Tuğan günüňe şuşy jyryn siňa bülegim Az bäxitten tursun turmuş ýolun şunu tili bugün ýüregim Küňelinde her şak yazlar bolsun Şeşek atsın süýgülerin Tuğan günüň kutly bolsun seniň Gül şatlykda ütsin günlerin Tuğan günüňe şuşy jyryn siňa bülegim Az bäxitten tursun turmuş ýolun şunu tili bugün ýüregim Tuğan günüňe şuşy jyryn siňa bülegim Az bäxitten tursun turmuş ýolun şunu tili bugün ýüregim Az bäxitten tursun turmuş ýolun şunu tili bugün ýüregim